Яңа ғасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хабарлары тапшыруы, студияда Елгиз Шәкуров исәнмесез. Күннің ең мөһим яңалыклары келесі йорт сағатта. Құрылық сәбәпле республикада гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Быел шактый температура зор, явым-төшемдәгәннән да безнең %38 норма булса 8 мм гына әле. Нинди чаралар күрелә, иген уңышы ничек булыр дип фаразлыйлар. Белгечләр фикерен Инзилә Хөсәйнова тыңлады. Питрәшнең Күйек авылында йөзләгән баланы беренче сыйныфка кабул итмәгәннәр. Ничегеләр алмадык инде, если без монда туып үстек, без шушы мәктәп өчен нихәтле йөрдек. Балалар ничек укырга тиеш, әти-әниләргә нишләргә? Мәсьәләгә Рүзәл Шарипов ачыклык кертте. Чистарту кырылмалары төзекләндерелә, ләм кырлары рекультивацияләнә. Су кырылмаларында механический очисткаларны эшләү алып барына, реконструкция алып барына. Татарстанда Идел елгасын чистарту эшләре ничек башкарыла? Шулпан Касымова күреп кайтты. Казанда Татарстан хаҗиларының беренче төркемен каршы алдылар. Күздән яшь, йөрәк җылый менә аңлатып булмый аны. Аны барган кеше генә белә. Мәккәдән кайтучыларның хис кичерешләре турында Алия Сабирова. Республикада гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Татарстанның барлык районнарында да иген кырлары, болыннар, көтүлекләр корылыктан зыян күрә. Метеорологлар әйтүенчә, аның сәбәбе озак вакыт яңгырлар яумау һәм июнь ахырындагы көчле кырау. Июльдә явым-төшеме белән куандырмаячак. Белгечләр бу хәлне 2010 елгы корылык белән чагыштыра. Халык пешәндә әзерли алмый, иген уңышы да аз булачак. Бөтен өметләре узган елдан калган уңышка һәм пешән запасына. Гадәттән тыш хәл режимы нәрсә бирә? Инзилә Хөсәйнова репортажы. Бу 2 еллык кына испарсит, аның әле иң яхшы уңыш бирә торган елы быелгысы елда. Менә без аны күрәбез, ул бүгенге көндә нинди состояниедә. Азнакайның иген кырлары бүген бөтен республикадагы хәлне чагылдыра. Саргайып беткән үсемлекләр, корган болыннар, чәчәге үләне калмаган көтүлекләр. Монда яздан бирле яңгыр яумаган. Тукай хуҗалыгында кырларның 600 гектарына күп еллык үлән чәчкән булалар. 150 гектарыннан гына пешән чыга. Корылыктан интекте көзге культуралар, арыш һәм көзге будай. Аларның инде мотор гына кышлап чыкканнар иде. Шушы корылык аркасында басу көннән-көн сирәкләнде. Бүгенге көндә алардан шул 10-12 центнердан артык уңыш көтеп булмый. Комбайннар пешән җыя алмый, чөнки чапкычка эләгерлек үлән юк. Ул ким дигәндә 25 сантиметр булырга тиеш. Быелгы уңыш белән канагать түгел инде. Монда галеткалар үлеп кибеп бетте. Инде зерновойлар тоже нык страдайтты. Башакта 20-30 бөртек булса, бүгенге көндә менән басуларда 10-нан алып 15-ке хәтлек кенә. Бу инде шул корылыктан килгән зыян. Монысы Мөслим районы кырлары җир кибеп ярылып беткән яңгырлар юклыгы төсеннән күренә. Узган ел монда гектардан 39 центнер уңыш җыеп алган булалар. Быел 20-дә чыкмаска мөмкин. Безнең инде соңгы яуып киткән яңгырларның бабырда безнең әле шушы беренче июль көнне 14 мм яңгыр яуып китте. Ләкин инде безнең бөртекле культуралар инде бүгенге көндә башак формага үстелгән. Бу инде безнең башакның зурлыгына һәм башак эчендәге бөртекнең санына уже файдасы юк. Сорманда 10 көннән уракка чыгарга җыеналар, шуннан артык тотуның мәгънәсе юк. Бөртекләрнең булганы коела башлаячак, булмаганы яңгыр яуса да үсмәячәк диләр. 2022 белән чагыштырылып булмасын да быел. Күрәс погодасы табигаты буенча дагы быел шактый температура зор, явым-төшемдәгәннән да безнең %38 норма булса 8 мм гына әле. Шуңа басуларда җитешеп киләләр. Шушы 10 көн, 15 көн эчендә уракка керәбез. Июньдә явым-төшем нормасы 60 мм булса, республикада 15 мм гына яуган. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре узган елдан калган уңышка гына өметләнә. Быелгысы җитәрлек булмаган очракта җитештерүчеләр иминiyet акчасын ала алачак. Республикада кертелгән гадәттән тыш хәл режимы шундый мөмкинлек бирә. Режим чиз дигән нәрсәне аңлата, ул бүгенге көндә безнең хуҗалыкларыбызга мөмкинчелек бирә. Үзенең тиешенчә уңышын алмаган вакытта возмещаться итәргә мөмкинчелек бирә. Но
Біздің екі түрлі договорыбыз бар, страховать еткен вақытта. Вот именно режим ЧСК застраховать еткен договор мүмкіншілігінде біздің ЧС ситуациясы объявлять етілгеннен соң бұл договор біздің сразу срабатывает. Биыл республикада 577 мың гектарлық ауыл хужалығы майданнары иминиятләштірілген. Оларның 147 мыңы ғадаттан тыш хәл программасы бойынша. Бұл статусын алған сұрақта біздің шлеуші жетекшілері бізге көп мірлер дәрежеде қадірінде банктан кредит оформлет еткен болса, оланы бір елға мы көп мүдірім уақытқа мы қалдырып тұтала. 2010-2021 елғы құрылықтан собақ алдық дебілгішлер ешілшелер суғарылып өстірілі. Бұйыл да икмәксіз қолмайышақбыз. Рүстем Меңниханов указында Татарстанның ауыл хужалығы министрлығына құрылық кетірген зиянны қоплау һәм бұлған оңышын соқлап қалу үшін 5 күн ішінде шаралар көрерге қошылды. Инзилә Хусаинова, Наил Абдуллин, Рамзил Гарипов. Яңа ғасыр каналы. Питерешнің Күйік ауылындағы мәктәпке 76 баланы бірінші сыныфқа қабыл ете алмағаннар. Юғыйса, алар бірді рәсмилеушті тіркелген болса да. Қойбірлер әзірлік дәріслеріне де берге үрген. Сәбәбі білгілі, 25 мың кіші яши тұрған зор ауылда бір лицей ішлі, һәм мұнда әр балаға да орын жетмей. Әйтик, бірінші сыныфқа 476 ғайлы ғариза берген, 300-нәгіне орын бар. Хәлден шығуның бірден бір юлы Қозан мәктәплеріне ертіп оқыту. Әтенилерге бірнеше оқу йортын тәқдим етелер. Тик алар үй янында оқырға үмітләнген була. Катлаулы мәсәләне Рүзәл Шәрипов өйрәнде. Күйік ауылында яшаучы езлеген әтиәнінің ертәсі бүгін мәктәпкә кіру юлында башланды. Әлі кешегіне берді бірінші сыйныфқа қабыл итүшілерінің исемлеген шығары білелер. 300 бала кірген, әміне тағын 200-ге яқыны әліге қойда оқияшағы турында білмейді. 176 бала бірінші классқа ләкмет, әқая барыға бұл балаларға қазір оқырға. Оқу елі башланырға 2 ай қалды, алар балаларын күйіктегі бірден бір білім йорты алгоритм лицейна бере алмайшақ. Әтиәнілер бүгін мәктәптен мұны дәлелеуші документ алырға келді. Директор отпускта дейділер. Директор болмаса, заместитель болырға сеш, ол шығырға сеш еді. Охранники пускай только по одному. Инжи Ғафурова бұйыл мұнда қызын ұқырға бермәкші болған. Ғаризаны апрельда өк тапшырғаннар. Береге өк әзірлік дәріслеріне үргеннер, әмі исемлікке ләкмилер. Ондылар мұнда yüzлеген. Яшын суққандай вот шундай новости, конечно, расстроены. Ішке шығасы едік. Ипотека 40 мың төлейбіз айына, ішлерге керек. Сағат 3-ке хәтлік кім берген документ, ала білекті дей. Потому что по списку они идут первые, а қалғанлар yok. Ни льготы yok дейділер бізге, ни пропискада роль ойнамай, орын yok, ғафу етігіз. Мәктәп керегін мұндай қар хәлді, шынки балалар бик көп. Лицей 1200 балаға есепленген, әмі бұл елік 2500 оқияшақ. Кірмей қалғанларға башқалаға үріге тәқдим еткенлер, әмі ертен Күйік Қазан юлында зор транспорт бүкілері хасил бұла дейлер. Баланы ертенгі 5-4-5 тұрғызырға керек бұла. Олар анда оқида алмайшақлары инде. Мәселеге ашықлық кіртуіні сұрап, біз Питереш башқарма комитетіне мүрәжағат еттік. Берді де Қазанда 4 мәктәпнің бірсін сойларға кеңеш етелер. Бұл проблемадан шығуының бірден бір юлы, чөнки район мәктәпләрендә урын юк. Біз балаларын оқыталмыз, шуңа күрә родительләргә будет предложено Казанның 4 мәктәбе. 21-нче гимназия, 150-нче мәктәп, 42-нче мәктәп и 68-нче мәктәп. Баланы Казанга әтиәнисе алып барырга тиешме, автобус бирәчәкләрме? Бу сорауга төгәл җавап юк әлем. Чөнки хәзер районда 18 автобус йөри. Шуларның 6-сы булайда Күйеккә хезмәт күрсәтә. Балалар анда ничек барып җитәсен? Хәзер вакытта хәл итәбез. Хәзер 62 мең кешелек Питереш районында 18 мәктәп бар. Күйек авылында гына 25 мең кеше теркәлгән. Һәм бердән бер мәктәп эшли. Тагын берне төзергә тиешләр, проекты әзер, урыны билгеле, әмма акча мәсьәләсе хәл ителмәгән. Руководством района направлено письмо. Питереш районына яңа мәктәп һәм балалар бакчасы кирәклеге турында без республика җитәкчелегенә хат юлладык инде. Анда карарны быелның 3-4 кварталында кабул итәргә мөмкиннәр. Ул очракта без уку йортын киләсе ел планына кертеп, төзелешне башлап җибәрәчәкбез. Имеется у нас земельный участок выделенный под строительство и детского сада, и школы. Хәзер Питереш районында мәктәп яшендәге 8200 бала исәпләнә. Шуның 1150-се быел 1-нче сыйныфка бара. Әмма аларны райондагы мәктәпләргә бүлә алмаячаклар, чөнки иминлек һәм санитария таләпләре үтәлмәячәк. Шуңа күрә Күйектәге әтиәниләргә Казан мәктәпләрен сайлыйсы кала. Питереш районыннан Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.
Нурлатта 2 яшьлек кыз канализация кuyusuna төшеп үлгәннән соң район башлыгы Дамир Ишкениев мондый чокырларның барысында тикшереп чыгарга кушты. Бу эш өчен коммуналь хезмәт идарәче компания һәм җирле үзидарә советы җитәкчеләре җаваплы. Өсте капланмаган барлык коллектор, люклар ачыкланырга һәм нык итеп ябылырга тиеш. Канализация куюларын ачык калдырмасыннар өчен халык белән аңлату эшләре үткәрү дә мөһим. Алар bir көндә 2 сабыйның гомерен саклап калган. Түбән Кама табиблары 2 яшьлек кызның уңәшеннән батарей, 1 яшьлек малайныкыннан тимер тәңкә чыгарган. Кыз баланың гомеренә зур куркыныч янаган була. Аның ишендәге батарей окисләшеп, аш казаны тукымаларына зыян сала башлый. Хирургларга мондый хәлләр белән еш очрашырга туры килә. Кайвакыт эшне минутлар һәм секундлар хәл итә. 2 яшьлек Карина хәзер бик күп уйный һәм үзе ашый ала. Әле бер атналык кенә тормышына куркыныч янаган. Кыз кечкенә батарея йота. До последнего думали, что ничего не могло что-то она проглотить. Без Каринаның нәрсәдә булса йотуына башта ышанмадык та. Өйдә аның кул астында сәламәтлегенә зыян китерә торган әйберләр дә юк бит. Төнге 12ләрдә ул үзен начар хис итә башлады. Кысты, силәгәе кубакты, батарейны ул кичке 8ләрдә йоткан. Тиз арада ашыгыч ярдәм машинасын чакыртканнар. Каринаны шунда ук шәһәрнең икенче балалар сырхауханәсенә алып китеп операция ясыйлар. Хирурглар кызның уңәшеннән кечкенә түгәрәк батарея чыгара. Ул аның эчендә окисләшеп, организм тукмаларына зыян сала башлаган була. Операция барышында батарейны чыгардык. Хәзер кыз безнең күзәтүдә. Дәвалану кайчанга кадәр дәвам итәчәген түгел әйтү кыен. Батарейны махсус электергечләр белән баланың авызы аша чыгаралар. Ул уңәштә озаграк торган булсам, органны кисеп алырга туры килер иде диләр. Вот монета, которые застревают в пищеводе. Шулык көнне хастаханәгә 1 яшьлек малайны алып килгәннәр. Уңәшенә тәңкә кысылып калган була. Хирурглар аның да гомерен саклап калган. Очень мощные магнитные поля. Менә бу магнит шарларын Алексей Спиридонов 3 ел элек 4 яшьлек бала эченнән чыгарган. Хирург аларны әле дә саклый. Шарлар сабыйның корсагында бер-берсенә тартылып, органнарны кысып торган. Нәтиҗәдә кан әйләнеше тоткарланган. Ребенок глотает все. Бала очлы булавкаларга кадәр йоторга мөмкин. Кайвакыт алар аның эчендә ачылып та китә ала. Бу очракта табиблар ярдәм итеп калмаска да мөмкин. Шуңа күрә идәндә кисә, чистарта торган җайланмалар булырга тиеш түгел. Реактивов, то есть не чистящих средств, которые ребенок может лизнуть, выпить и так далее. Әлбәттә, табиблар кулыннан килгәннең барысында эшләячәк, әмма кайбер очракларда әти-әниләр балаларны хастаханәгә алып килеп өлгермәскә дә мөмкин. Шуңа күрә балаларны күзәтүсез калдырмаска кирәклеген тагын бер кат искәртәләр. Түбән Камадан Рүзәл Шарипов, Гөлнара Миннеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Шулман елгасы аша төзелә торган күпернең техник әзерлеге 20%-ка җиткән. Ул Түбән Кама белән Ярчаллыны урап узачак юлның бер өлеше генә, әмма иң катлаулысы. Хәзер эш елганың сул ярында алып барыла. 1 километр 300 метр озынлыктагы күпер 22 субайга утыртылачак. Август аенда алар өстенә куелган блокларны тоташтыра башларга җыеналар. Шулай ук күпергә илтүче юлда да эш кайный. Ел ахырына кадәр трассаның 70%-на асфальт салынырга тиеш. Аның тулайым озынлыгы 82 километр булачак. Иделгә тире сагызучы фермерлар белән эш алып барылырга тиеш. Елганып чиратмасыннар өчен махсус җайланма булдырырга кирәк. Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте буенча комитеты күчмә утырышында шундый тәкъдим кертелде. Депутатлар Иделне чистарту илкүләм проектының үтәлеше турында сөйләште. Юнтык суларны чистарту корылмасына һәм ләм кырларына бардылар. Идел кайчан чистара башлар? Чулпан Касымова шул хакта. Здесь у нас первичные отстойники. Синим обозначены это сооружение первой очереди, которое мы уже реализовали. Юнтык суларны биология юлы белән чистарту кырылмасын цикләндерү 2 этапта башкарыла. Беренчесе быел тәмамланырга тиеш, икенчесе киләсе елга. Бу объект 1974 елда төзелгән, 80%-ка тузган. Моңа кадәр бу кырылма аша тәүлегенә 450 мең кубометр су үткәрелсә, цикләндерүдән соң 650 мең кубометрны чистарта алачаклар. Механические очисткаларны эшләү алып барына, реконструкция алып барына, полностью су кырылмаларын, бетон эшләре алып барына һәм оборудованиелары тоже алыштырына. Яңа чит илдәге һәм безнең илдәге оборудованиелар куелачак.
объектларның кайберләренә куелган, кайберләре әле эшләп барыла. Юнтык суларны чистарту һәм ләм кырларын рекультивацияләүне бүген Дәүләт Советы депутатлары карады. Подрядчы оешма җитәкчесе барлык эшләрдә план буенча бара дип белдерде. Чистарту объекты 65%-ка цикләндерелгән. Элек чит ил шәхесләрен кайтарткан булсалар, хәзер үзебезнең җитештерүчеләр белән эшлиләр. Яңа җайланма һәм технологияләр ярдәмендә Иделгә ага торган суның сыйфаты яхшырыр дип ышандыралар. 7 миллиард ярым, аның барлык финанс акча күләме Россия бюджетыннан бирелгән. Ләм басуларына анда да шундый ук сумма 7 миллиард ярым. Bütün менә бу эшләрне 24-25 елларны без тәмамларга тиеш. Иделне чистарту федераль проекты буенча республикада тагын 13 кырылма цикләндерелә. 2 ләм кыры рекультивацияләнәчәк. Шулай ук су төбеннән баткан 75 сутныны чыгарга җыеналар. Булар өчен 22 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Фактор загрязнения водных объектов – это диффузная стойкость сельскохозяйственных предприятий. Елгага авыл хуҗалыгы оешмалары да зыян сала, аңа пычрак сулар агызалар. Аеруча мал асраучы фермерлар. Аларга тиресләре Иделгә агып төшмәсен өчен махсус җайланмалар булдырырга кирәк. Утырышта Иделне чистарту федераль проектының 2030 елга кадәр тормышка ашырылачагын белдерделәр. Аның барышында башка сулыкларда чистартылачак. Шул исәптән Казан су елгасы да. Шулпан Касыймов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Миллениум күпре янында законсыз рәвештә нәрсә төзиләр? Биргә кем ком ташы һәм Казан хакимияте рөхсәт итмәгән эш алып бара? Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Татарстанда тагын 2 оешма хезмәт батырлыгы предприятиесе исеме алды. Бүген республика рәисе шул хактагы указны имзалаган. Мондый дәрәҗәгә радиоприбор һәм Татарстанның агач эшкәртү комбинаты ия булган. Әлеге исем Бөек Ватан сугышында җиңүгә зур өлеш керткәннәре, хезмәткәрләрнең каһарманлыгы үзләрен аямыйча фронт һәм тыл өчен товар җитештерганнәре өчен бирелә. Хәзер республикада хезмәт батырлыгы предприятиесе исемен алган 22 оешма бар. Хәзер тапшыруның без бергә дип аталган махсус сәхифәсе, анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйлибез, Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен күрсәтәбез. Бүген игътибарыгызга Запорожье өлкәсенең Токмак шәһәрендә булган хәлне күрсәтербез. Бу кадрларны үзенең телеграм-каналына телевидение алып баручысы Владимир Соловьев урнаштырган. Украина хәрбиләре иртәнге 4-тә кешеләр тынычлап йоклаганда йортларга ут ача. 2 пенсионер үлә, 5 бала яралана һәм имгәнә. Снаряд кисәкләренең зурлыгын шәһәр халкы күрсәтә. Штрапнель аттырдылар дип сөйли яшәүчеләр, ул аеруча куркыныч корал булып санала. Махсус хәрби операция зонасында Донбасс халкын яклау өчен көрәш дәвам итә. Чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Исегезгә төшерәбез, Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала. Татарстанда батальоннар җыела. Килешү 1 ел һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт буенча хезмәт итүчеләргә, гаиләләренә акчалата түләү һәм социаль ташлама каралган. Туру урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Контракт төзергә теләүчеләр өчен бердәм телефон номеры экранда күрсәтелгән. Яршаллыда өлешчә мобилизация буенча алынган ирнең беренче баласы туган. Кызга Лилия дип исем кушканнар. Әтисе әлегенә юлга кайткан була, тик сабые дөньяга килергә 2 көн кала юлы тәмамланган һәм ул СВО зонасына юл алган. Хәзер гаилә яңа очрашуны көтә. Бала табу йортына яшь әнине котларга туганнары һәм шәһәр мэры Ноэль Мәхтиев килде. Ул күркәм гадәт буенча балага кирәк-ярак сатып алу өчен 100 мең сум акча тапшырды. Мне дали телефон врачи. Мин иремә баланы тапкач шалтыраттым. 20 минут элек без әти-әни булдык дидем. Ирем башта ышанмады, моның чын икәнлеген аңлагач бик шатланды. Мин үзем бик каты борчылган идем, шактый дулкынландым. Сама очень сильно нервничала. Хәбәрләрне дәвам итәбез. Музыка мәктәпләренә ремонт кирәк, кайберләренә уен кораллары җитми. Бүген Дәүләт Советының Милли мәгариф һәм мәдәният комитеты утырышында депутатлар балаларга сәнгать өлкәсендә өстәмә белем бирү турында сөйләште. Күчмә утырыш Казанның Чайковский исемендәге беренче музыка мәктәбендә узды. Бу бина мәдәни мирас һәйкәле булып санала. Узган ел ремонтлаганнар. Яңартылган сыйныфлар һәм концерт залларыннан каламында интерактив музей барлыкка килгән. Утырыш вакытында сәнгать мәктәпләренең искергән булуы, аларны уен кораллары белән тәэмин итү ихтыяҗы турында сүз барды. Бу проблема мәдәният ил күләм проекты буенча хәл ителә башлаган. Шулай ук республика бюджетыннан узган ел 300 дәнә уен коралы сатып алынган.
Ғұрып-ғадәтләребезне буыннан буынға қадірләп тапшырырга, түрлі төбәк һәм илләрдә яшәүче татарларны күрештергә ярдәм итә. Борынгы бәйрәмебез Сабан туеның тарихи асылы һәм кыйммәтенә быел зур игътибар бирелде. Киләчәктә дә бу эшне дәвам итәргә кирәк. Бүген Казан Сабан туе нәтиҗәсенә багышланган матбугат очрашуында оештыручылар шулай дип белдерде. Башкаладагы бәйрәмдә 170 мең кеше катнашкан. Аның һәр мәйданчыгында татар биюе, милли ризык пешерү остаханәләре эшләгән. Батутлар киметелеп, милли уеннарга күчкән. 20 мең эшпешмак, 10 мең вак бәлеш ашалган һәм 3 мең литр чәй эчелгән. Быел кунаклар Сабан туена милли киемнәрдән килгән иде. Күз аллап кына санадык, ул 20%-ка җитте. Милли киемнәрне кигә торган кешеләр һәм әлбәттә безнең максатыбыз бу процентны арттырырга. Чөнки мәсәлән, чит төбәкләргә сабан туйларны үткәргәндә без күрәбез, безнең милләттәшләр алар 80-90%, хәтта 100%-ка киләләр милли киемнәрдә. Быел 294 авыл шәһәрдә Сабан туе узарга тиеш, алар Россиянең 61 төбәгендә һәм 36 илдә оештырыла. Бүгенге көнгә 175 узган инде. Әстерхандагы бөтен Россия авыл Сабан туена 60 меңнән артык кеше килә. Моннан тыш Сабан туйлар Мәскәү, Санкт-Петербург, Киров өлкәсендә, Кузбасста үткәрелде. Ул кайда гына булмасын, милләттәшләрне тарихи ватан белән бәйләп торучы рухи элемтә. Ул йолаларыбызны буыннан буынга, балаларга һәм оныкларга тапшырырга ярдәм итә. Монда килеп халкыбызның бай традицияләрен башка милләтләрдә күрә. Иртәгә Лаеш районында бөтен Россия кыр көне ачыла. Анда катнашучылар башкалага бүген килә башлады. Алтай краеннан авыл хуҗалыгы министры җитәкчелегендәге зур делегацияне каршы алдылар инде. Алар аграр продукция җитештерүче берничә оешмага һәм Казандагы агросәнәгать паркына барды. Делегация составында 30 кеше. Агросәнәгать парк җитәкчелеге кунакларга сәүдә барышы турында сөйли. Бердә фермерларга, авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә арадашчыларсыз гына сату итү мөмкинлеге булдырылган. 50 мең квадрат метр мәйданда 415 сәүдә ноктасы урын алган. Республиканың авыл хуҗалыгы тармагындагы барлык продукция тәкъдим ителгән. Нам, конечно, интересно опыт ваш. Без Татарстан тәҗрибәсен өйрәнергә килдек. Барнаул аграр төбәк булса да сездән калышабыз. Агропарк бик кызыксындырды. Без дә шушындый объектлар булдырырга тырышабыз, әмма мондый зур оешмалар юк. Шуңа без бу проектны тормышка ашыруның уңай һәм тискәре якларын өйрәнү өчен килдек. Интересен этот агропарк. Мы сегодня посетили. Бүген 3 оешмада булырга өлгердек. Татарстан турындагы күзаллавыбыз чынбарлыкка туры килә. Монда бар җирдә дә тәртип, авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре продукцияләр сыйфатына җаваплы карый. Бу шимбәдә илдә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен билгеләп үтәчәкләр. Ул 2008 елдан Владимир Путин карары буенча уздырыла. Ялларда Казанда гына 650 пар теркәләчәк. Бу узган ел белән чагыштырганда 30%-ка күбрәк. Бәйрәм уңаеннан башкалада һәм районнарда мәдәни күңел ачу чаралары әзерләнгән. Казанның Әкият театры каршындагы паркта быел беренче тапкыр Казан бәхетле гаиләләр шәһәре фестивале узачак. Анда 11 гаиләне мәхәббәт һәм тугрылык медальләре белән бүләкләячәкләр. Кукмарада игезәкләр парады үтәчәк. Спас районында күп балалы гаиләләр өчен конкурс, Менделеевскида туй йолаларын күрсәтәчәкләр. Һәр чарада 25, 50, 60 ел бергә яшәүче гаиләләрне котлаячаклар. Республика күләмендә 70-тән артык гаиләгә махсус иҗтимагый медаль тапшырылачак. Бу медальләр безнең 25 елдан артык бергә яшәүче, 50 ел бергә яшәүче, 60 ел бергә яшәүче парларга тапшырылачак. Алар арасында безнең медицина хезмәткәрләре, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Беренче чиратта безгә ярдәм итәргә кирәк яңа гына гаилә корган кешеләргә. Әлеге кешеләргә ярдәм күрсәтү йөзеннән менә безнең шәһәребез буйлап бу ел инде 17 филиал булачак, доверие дип аталар. Психологлар белән сөйләшкәннән соң безгә килгән 50% гаиләләр үзләренең гаиләләрен саклап калалар. Әгәр инде без бер генә гаилә саклап калсак, бу бит инде иң мөһим. Бүген хаҗиларның беренче төркеме Мәккәдән Казанга кайтты. Әлегә 50 кеше Татарстан районнарыннан, Россиянең башка төбәкләреннән дә хаҗилар бар. Мөхәммәд пәйгамбәр соңгы вагызын укыган Гарәфә тауына менү, Минага бару, таш ату йолаларын быел республикадан 1800 кеше үтәгән. Изге сәфәрдән кайтучыларның хис кичерешләре турында Алия Сабирова.
Жиддәдән Дубайга, Дубайдан Казанга берничә сәгать самолетта очу, меңнәрчә чакрымга сузылган юллар узу, шүл иссесе, барысы да артта калган. Изге сәфәр кылган хаҗилар туган ягына әйләнеп кайтты. Аларны каршы алучылар арасында Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да бар иде. Хаҗиларыбыз кайта башладылар. Бөтенесе исән-сау. Бөтен йолалар урына җиткерелеп эшләнде. Аллаһ шөкер, Аллаһ Субхану Тааля оларның хаҗларын кабул итсен. Министерстводан 20 табиб хаҗиларыбыз белән бергә булдылар. Аллаһ шөкер, олар 24 сагать эшләп хезмәт күрсәттеләр. Гөлфая Гарипованы кызы һәм оныгы каршы ала. Кулларында шарлар, кәгазь битенә төсле буяулар белән әбием дип тә язганнар. Гөлфая ханымның тәүге тапкыр хаҗ кылуы сәфәр җиңелләрдән булмады ди. Төрле вакытлар булды. Әзерлек кирәк дип әйтәсем килә инде минем. Намаз укыганнарда ул җиңеллек сизәсең, онда инде ничектер чистарынып калу гел икенче төрле. Беренче төркемдә 50 кеше, алар Татарстан районнарыннан, Саранск һәм Мәскәүдән, Мордовия һәм Чечен республикаларыннан да хаҗилар бар. Сафиуллиннарның хыялы да быел тормышка ашкан. Хаҗга бару теләген күңелләрендә 5 ел йөрткәннәр. Кәлепләребез чистаргандырмы, күздән яшь, йөрәк җылый, менә аңлатып булмый аны. Аны барган кеше генә белә. Аллаһка шөкер, исән-сау кайтып җиттек менә хәзер. Бик күп теләкләр теләдек балаларыбызга, гаиләләребезгә, туганнарыбызга. Менә улым, сезгә зәмзәм су алып кайттык. Аллаһның рәхмәте сезгә шифа бирсен. Уларына бүләккә Мәккәнең шифалы зәмзәм сулары. Инсаф изге урында 2018 елда булган инде. Коръән китабын намазлыклар да алып кайтканнар. Безне бөтен авыл озатып калды. Һәрберсен буш калдырасы килмәй. Шуңа күрә. Бөтенесенә дә зәмзәм суыннан авыз иттеребез дип кайттык. Быел Сугуд Гарәбстанына бөтен дөньядан 1,8 миллион артык кеше хаҗ кылган. Шуларның 1800-е Татарстаннан. Соңгы төркемне республикада 17 июльдә көтәләр. Алия Сабирова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Шәршәмбе хәбәрләре шундый булды, ә хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат җиткерербез. Исән-имин булыйк. Как в сказке «Озеро у дома», зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216 68 68. Он мне нравится. Такой экономичный. Перед ним невозможно устоять. Эту дверь хочется открыть. Стильный, энергоэффективный, знаменитый. Холодильник «Позис». Легенда российского холода. Нагада ползучего, нагада летучего, на всякого гада. Кра, то, что надо. Один пшик, насекомым кранты в один миг. Кра, насекомым кранты. Ювелирная выставка с 6 по 10 июля на Казанском ипподроме. Альберта Камалеева, 27/1. В торговые и складские объекты Казани требуются охранники без лицензии. Телефон 8 905 015 43 68. Мамадыш районының югары Кыйрлы авылында Сабантуй. Күңелле уеннар, көрәш һәм зур бүләкләр. Бәйрәмнең кунагы Илсия Бәдретдинова. 8 июль көнне югары Кыйрлыга рәхим итегез. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Даниэл Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәйкен арзанрак. Лето промокодын әйтегез һәм индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы 267-166 телефоны буенча хәзер үк шалтыратыгыз. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш Бөгелмә Баулы кайда җылы булачак. Температура көндез якынча 28 градус җылы, төнлә 17 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама Яршалы Алабугада һава температурасы 30 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача температура +17 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида язучан болытлы һава көндез уртача температура +29 градус, төнлә 15 градуска кадәр җылы.
Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта явым төшем ихтималы зур түгел. Көндез якынча температура монда да 29 градус жылы, төнлә плюс 15 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава, көндез якынча температура 30 градус жылы, төнлә 18 градуска кадәр жылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта жылы булачак. Көндез уртача температура 29 градус жылы, төнлә плюс 17 градус. Алдагы тәүлектә коры һава көтелә. Республикада янгын куркынычы саклана, ут белән эш иткәндә сак булыгыз. Башкалабыз Казанда явым төшем ихтималы зур түгел. Көндез 31 градуска кадәр жылы, төнлә якынча температура плюс 19 градус. Җил уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 41%. Җирнең магнит каратыныш